Бер төркем мәдәният, әдәбият, сәнгать өлкәһендә иҗат итүчеләргә республиканың югары наградалары тапшырылды. Бүләкләнүчләр арасында Шоңкар журналының баш мөхәррире Айгиз Баймөхәммәтов та бар. Яшь язучының иҗаты Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре дигән югары исеммен баһаланды. Хавымыгыз, хөрмәтле тамашачылар, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Шоңкар журналының баш мөхәррире Шәһзадә Бабич исемендәге Республика яшьләр премия лауреаты һәм Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Айгиз Баймөхәммәтов. Айгиз, хавымыгыз. Шулай итеп, бөтен тамашачылар исеменнән бу югары наградага лаек булуыгыздан котлайбыз. Рәхмәт. Иҗади уңышлар һәм яңа сәрләр теләйбез. Әйткәндәй, bunday югары награда ул һәрвакыт кубаныс та һәм яуаплылык та шулай бит инде. Нинди хис-тойгылар әлеге вакытта? Беренчән бик шатлыклы, чөнки дәүләт тарафыннан хезмәтегә баһа булганда ул бөтен кешесендә шатлыклы күренештер инде. Ә икенчесеннән икеләтә шатлыклы һине яшь көенә шулай итеп билдәләүдәре. Чөнки тормышта шундай да күренештер була бит инде. Я кешене кайдалар ниндәйдер эшкә тәгаенләйбез дигәндә яшылык бүләкләү булганда тәүдә әйтеләр, булулары бар. Ул әле яшәрә, көтеп торһын диләр. Шуңа да әйттеләр. Ул хәзер карт инде яшь сагында кайда булды дип. Бөтен нәмәне мин уйлыйм, кеше яшь сагында эшләп тә өлгәргә тиеш, көсөн биреп һәм яшь сагында баһын да алырга тиештер инде. Ул вакытта бик яхшы күренеш була. Әле уйлыйм да безнең Зәки Вәлидиләр 27 яшендә республика төдә йөргәннәр, Бабиштар 24 яшьтәр. Улардан караганда без хәзер карт. Ә шулай да был матур мактаулы исем ниндидер иҗатка илһамландырды дип әйтә алабыз. Әлбәттә, яуаплык тотам. Без кайда йөрһәк тә үзебезнең Башкортстаныбыз өчен, үзебезнең төягыбыз өчен, әдәбиятыбыз, мәдәниятыбыз өчен яуаплык тоеп эшләйбез. Һәм кайда гына йөрһәк тә менә әйтәләр. Шулай итеп Башкортстандан вәкиле тиһәләр, башка чит илләрдә йөргәндә ул бит безгә яхшы республикабыз өчен дә үзебезнең республикабыз яшьләрдә шулай итеп күтәрүдәре дип шуның бер билгеһе бит инде. Һәм яңрак шулай ук яуаплы ла, катмарлы гына бурыс сикмәтелде һезгә. Шоңкар журналының баш мөхәррире Игендар тагы хәзер үзегезнең алдыгызга һәм бына ошо яшьләрнең авангардында торган төбәтек журналдың алдында нинди максаттар, нинди бурыслар куясыз? Ысынлапта мин февраль айының уртаһынан башлап Шоңкар журналын етәкләй башланым. Ул әлбәттә безнең республикабызда халык арасында исеме таралган, үзенең укучыларын тапкан, үзенең мәртәбәһе, абруе булган басмаларның бере бит инде яшьләр журналы. Әмма шулай булуга карамастан аны күп төрле катлам кешеләр укый бит инде. Һәм шул эште дәвам итәм. Үземнең тәҗрибәмдән сыгып, үземнең дөньяга карашымдан сыгып, әлбәттә, нимәләр яңлыктар да кертергә тырышам. Шул ук вакытта безнең быгаса килеп йолага үрелгән аның кануннарын да хаклап калырга тырышабыз. Шулай дип эшләйбез. Бүгенге көндә безнең Шоңкарда бик матур коллектив эшли, алар бөтенләй тиерлек язучылар, күптәре язучылар союзы агзалары, мәсәлән, сатирик Венер Исхаков, прозаик Гөлнара Мустафина, яшьләрдән Рәзинә Урманшина, Гөлнур Куатова һәм башкалар, улар журналистлар түгел. Исемдәре билдәле кешеләр һәм Фәрзәнә Утарбаева безнең биделештә эшләй бит инде, фильмнарда төшергән кеше. Һәм башкалар шулар менән эшләүләр күңелле һәм журналды халыкка yetkергәндән һуң мин оялу хисе кисермим. Әйткәндәй, биделеш мөхәрриренең эше һизелә, чөнки журнал барыһы ошондай бердәм-бер стильдә эшләнелгән. Шулай бит инде фотоларда хәзер бөтәһелә оформлениягә, биделешкә зур игътибар бирә. Ул бары тик журналда гына түгел, дөнья селтәрендә, интернет селтәрендә лә шулай бит инде. Әйткәндәй, әлеге вакытта заман яңа талаптар куя һәрберебезнең алдында. Шулай бит инде. Бына ошондай заманса, клиплы фикерләү тибез бит инде. Шул киң таралган сакта калын, сагыштырмаса калын безнең Шоңкар журналы. Калын журналды нисек укымлы һәм популяр итәргә? Беренчедән, безнең халык ысынлап та укырга ярата һәм мына шундай күренеш бар. Әлбәттә, матбугатты кызыксындыру яһәтенә
бар шундай осырактар. Без инде сайттагы койган мәгълүмат буенча әйтә алабыз. Нинди мәгълүматты кеше күрә, укый, кызыккандыра, я нинди мәгълүматка кызыккандыру әзрәк. Әлбәттә без шундайдыр да күп бастыра алырбыз. Мәсәлән, ниндидер мәгълүмат интернетта сыкка теге гошмы үлтерешме нимә булган булса, сайтта инде мәгълүмат. Кеше шуны бик күп укый. Мәсәлән, шунда яңкылып асылды дигән кеше әзрәк игътибар итү бар. Чөнки кешегә менә шундайрак башка төрле нидер темалар кызыккандыра. Әмма шулай да без шуңкар үзенең юнәлешен, үзенең рухи нидәре, ул югалтмаска тиеш һәм без әлбәттә шуны алып барабыз. Мәсәлән, менә Гүлназ исемле әлемне яңгына хан шуңкардың июнь ханайы. Без шундай принциптан эшләйбез инде. Менә тормышта төрле хәлләр була. Әмма кеше шул ханды укыгандан соң, исмәм шуннан бер мәкаләне укып та кешенең яшәргә дәрте артырга тиеш, яшәргә килеп китәргә тиеш. Һәм ул ага әлбәттә файдалы булырга тиеш. Мәсәлән, менә безнең халыгыбыз Гүлназ Гәрәева дигән. Шуннан Өфөнең үзәгендә ул аскан матурлык салоны. Үзебезнең милләттәшебез бит инде. Эше бик уңышлы бара. Абруйы бар, яшь көенә. Һәм менә шул кеше турында ядабыз. Бәлки кемдер шуларны укып, ул да бизнеска алып китер. Шундай кешеләр. Һәм мәсәлән, менә март һәмдә сыккайны безнең Кадакбаевтарга илеһе. Уларны бөтәбез дә беләбез. Академ театрда эшләгән Илсур һәм Гөлнара Кадакбаевтар, ире режиссер, актриса Гөлнара. Шундай матур гаиләләр рухлы безнең сәнгатебезгә хезмәт иткән һәм шундай материаллар бездә итәрлек. Әйткәндәй, сынапта шуңкарның сыга башлагандан алып килгән, эшләп килгән үзенең төп рубрикалары бар, шулай бит инде. Бу рубрикалар ниндидер үзгәреш кисердеме, әллә шул килеш хакланып каламы? Күбрәк әлбәттә менә өстәргә тырышабыз хәзер. Шундай заман бит, хукук турында белгечләрнең кәңәшләре, психолог кәңәшләре кешеләр бик яратып укый һәм табиптарның төрле белгечләрнең теге яки был өлкә табиптарның кәңәшләре басыла инде. Шуннан сәсмәү рубрикаһын кеше нык ярата. Безнең кайбердә без шаяртып куйабыз, әллә бөтен халык хикәя генә укый ултыра микән дип. Сайтта мәсәлән ниндидер хикәяне куйһаң, шул тиклем кешеләр күп укый һәм аның каравы бик теге нидер, просмотрлар һаны бик арта инде. Шулай итеп без әлбәттә нидер батабыз. Менә һуңгы аралы башланык без кардәшлек кәштәһе дигән үзебезнең башкорт язучыларының тыш тугандаш халыктарның иң матур өлгеләрен тәрҗемә итеп баттырабыз. Гомумән безнең халык кыска хикәяләр укырга ярата, шулай бит. Шулай теге, мәсәлән, озынлы укырга ярата. Мәсәлән, безнең һуңгы 10 еллардагы иң популяр әсәрләрнең бере ул Таңсуппан Гарипованың Бөйрәкәй пентология. Ул иң күләмле һуңгы 10 елда сыккан әсәрләрнең бере. Әмма иң популярларның бере. Зурдыла кеше ярата, әмма теге сифатына караганда инде. Мин һарауды каяакка боргым килә. Бу яһәттән авторларны, яңа авторларны үзегезгә элеп итәргә теләмәйсезме? Эшләйбез, безгә бик күп өлешен тәшкил итә. Районнардан язылар хикәяләр. Менә Ваймак районыннан тәшкил яңышмам. Яңарак хикәя сакта Таңһылу Вәлиева дигән апай, ул профессиональ язучы түгел, әмма аның шундай бик кызыклы әсәрләре кешеләр яратып укый инде. Авторларды ялып итү күп өстендә эшләбез, чөнки журналдың уңышының яртыһы тибәйтеринем шул бездә сит авторлардан тора. Һәм бына шундый авторларды ялып итү өчен Шуңкар журналы элегелектән конкурслар, иҗади конкурслар үткәрә торгайны. Бу яһәттән бу конкурслар артыганда дәвам итәрме, бу эштә? Бездә конкурслар күп булды, әллә бар. Кызганычка каршы мин эшләй башлаган, коронавируска туры килделәр куйды. Шундай осырга үйдә ултырган. Мин уйлыйм, күздән без матур гына бер конкурс оештырып, шуның барбыз дип. Тагы идея бар. Мин үзем халык маны сорашырга яратам. Һәм безнең халык та сорашырга ярата. Уйлыйм инде сентябрь айдарында бик күп Башкортстандың районнарында халык матур язучылар, сәнгать әһелләре осрашулар үткәрбез дип уйлыйм инде. Әйткәндәй, пандемия үзенең талаптарын куйды бит инде, шул ук хатта милли матбугатка язылу буенча. Өйдә ултыргандарга нисек өйдән сыкмаенса гына, мәсәлән, Шуңкар журналына язылырга нинди уңайлыктар бар? Менә шуны
иң шатлыклыһы, безнең шундай хәлгә булуга карамастан, укучылар ханы кәмемәнен дип әйтергә була. Шул ук тогры дустарыбыз күп икәненә инандык һәм был безнең өчен бик шатлыклы күренеш. Язылырга дигәндән ысынлапта безнең сайт бар, rbsmi дигән нөктә. Унда бөтен газет журналлардан дөйем сайты инде. Шунда идең дә подписка тем бүлегенә басаң да һәм хәрефтәр китә, анан алып яга тиклем шунда шыга басаң да шуңкар килеп сиңа. Һәм шунда өйдән чыкмай гына карта аша түләп язылырга була. Әйткәндәй, менә хәзер безнең икенче яртыйлыкка язылу бетте бит инде. Әмма шулай да, мәсәлән, кеше иртәгә, иртәннән һуң барып язылса, июль ханнан башлап китәсе журнал киләсәк. Шуга ел дәвамында язылырга була безнең басмага. Димәк, ел дәвамында шуңкардан аерылмаска дигән теләк белдерәгә тамашачыларга шулай бит. Шулай. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен, эшегездә иҗади уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙгә Шуңкар журналының баш мөхәррире, яҙыусы Айгиз Баймөхәмәтовның әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт, һау булығыҙ.